Кыямәт көне шулай башлана. Дарксайд буйрыгы белән. Андый көчле җан иясен күргәнем юк иде. Бәлки берәүне генә. Ул кире кайтты. Барыбызны аеры тотарга тырышып, ялгышканмын. Аның каберендә вәгъдә бирдем. Без берләшергә тиеш. Дошман һөҗүме якынлашып килә. Алар борынгы хакимгә хезмәт итә. Бу дөнья икегә аерылган. Монда сакчылар юк, фонарьлар юк, криптонлы юк. Бу аның вөҗданында калачак. Мин дөньяларны тузанга әйләндереп барам. Бар галәм минем кулда булачак. Миңа тагын бер мөмкинлек бирелде. Мин аны юкка туздырырга җыенмыйм. Каһарманнар чоры инде үткән дигән идең. Иблискә каршы көрәшергә чыгабыз. Һәм хәзер Гаскәрендә күпме шайтан туплап, тәмугутын дөрләтсә дә, берләшкән килеш безнең көчне сынап карасын. Вакыт җитте. Бердәм булып көрәшергә. Вакыт. Хәзер.